Сәләмсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Төрле ил төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезне берләштерә торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада татар халкының үсеш стратегиясе бөгелмәдә. Татарлар бергә җыелды. Бу бик мөһим. Аның фильмнарын Каннада, Барселонада, Венецияда, Берлинда күрсәтәләр. Милләттәшебез Рафаэль Хаялин белән таныштырырбыз. 78 фильм үтә инде. Шулар арасында Советлар Союзын безнең фильм алдылар исеменнән. Удмуртиядә дини укулар. Мин үземнең анакларымны да мәчеткә тартамын. Һәр вакытта да кич белән җыкларга ятканда да гөлендә дуалар белән ятабыз җыкларга. Бурычлары Сибир ханлыгы мирасын һәм телен саклап калу. Сибир татарларында бит Сибир ханлыгы иң бай булган. Телләр һәм мәдәниятләрнең үзара бәйләнеше. Томск галимнәре Казанда кунакта. Агымдагы елның гыйнварыннан Татарстан районнарында стратегик документның эскизы татар җәмәгатьчелегенә тәкъдим ителә башлады. Инде күп кенә районнарда очрашулар узды. Иң кызыклы фикер тәкъдимнәр эш барышында ук эскизга кертеләчәк, 15 июньдә проект тәкъдим ителәчәк. Бөгелмәдә узган киңәшмәдән репортажны Ләйсәнә Садретдинова әзерләде. Әлеге вакыйгага табигать та куанадыр. Бөгелмә шәһәре безне яп-якты булып, нурлы кояшы белән каршы алды. Татар халкының үсеш стратегиясе эскизын тәкъдим итү бүген Бөгелмә шәһәрендә. Монда 5 районнан милләттәшләребез җыелды. Әлбәттә, аларның һәрберсенең үз тәкъдиме. Тәкъдимнәребез бик күп. Менә без хәзер җыелышып сөйләштек. Без хәзер балалар бакчаларында татар театрлары конкурсы фестиваль үткәрәбез. Без хәзер мәктәп укучылары арасында конкурс фестивальләр, театр фестиваль үткәрәбез. Һәм шулай ук менә шушындый тәкъдим булды. Шәһәребездә эшләгән бөтен предприятиеләрдә башкарма комитетның фәрманы белән алар арасында да театр һәм концертлар фестивальләре татар телендә. Без телебезгә әйләнеп кайтабыз, без динебезгә әйләнеп кайтабыз, без халкыбызга әйләнеп кайтабыз. Татарстан җирендә яшәп, без үзебезнең хуҗа икәнлегебезне туя башладык. Мәктәпләрдә, татар мәктәпләрендә татар балаларына кабул итеп, татарча фәннәрне укытып, аларга билем биреп, үзебезнең Татарстанда, үзебезнең университетларда, институтларда татарча укып, билем алып, һәм инде үзебезнең менә шу татарлыкны горур йөртсеннәр дип әйтәсем килә. Безнең мәктәпләрдә бит инде бу үткән еллардан дәресләр саны кимеде. Без шуңа күрә әтиәниләр белән эшләүне бик нык әһәмияткә алдык. Әтиәниләр белән эшләү бүгенге көндә бик авыр. Шуңа карамастан без менә үзебезнең мәктәптә 3-4 вариантны һәм 3 сәгать татар телен саклап кала алдык. Хади Атласы исемендәге 14-нче татар гимназиясе һәм татар мәдәният үзәген караганнан соң милләттәшләребез 5 районнан җыелган милләттәшләребез драма театры залына җыелды. Монда инде татар халкының үсеш стратегиясе эскизын кабул итү, тәкъдим итү эше. Без үзебезнең эшне ачып җибәрәбез. Хактан да бүген бу очрашу безнең өчен бик мөһим. Һәм bu татар халкының үсеш стратегиясын язу буенча без төрле яклап карадык, төрле форматларны эзләп карадык һәм үзебез өчен кирәкле дип таптык һәм аның эшләгән эшләре белән чыгып халкыбызга күрсәтәбез, активка күрсәтәбез, тәкъдимнәр көтәбез, шелтәләр көтәбез. Шул вакытта эш башланып китте. Районнарда татарча элмә такталар бик аз. Урам исемнәре урыс телендә. Килеп керәсең районнарда, монда урыс мөхите кебек. Менә Бөгелмәгә әйтәбез. Урыс мөхитендә яши дип. Урам исемнәре бит татар телендә, ике телдә дә язылган. Сезнең ул нидә гадәттәдер? Эштән килгән әйбергә каршы әйтмәскә. Но бит конгресс җитәкчесе булар. Һәм без барыбыз татарлар буларак авыз тутырып әйтергә тиешбез. Россиянең конституциясе бозылып, безнең татар халкына каршы телгә каршы дөресрәге һөҗүм алып. Мондый шартларда ничек ике тел тигез була ала? Һәм менә Исмаил Гаспринский, төрки татар халкының җитәкчесе Русиядә 19-нчы гасырда стратегия сүзен белмәсә дә, ул безнең телдә юк дидегез, яки кирәге дә ул аны әйткән. Башта ул әйткән берлек турында, телдә, фикердә, эштә берлек дип.
халықтың бірлігі керек. Аннан ол айтқан бик зор бір сөз. Күн сайында кішкене болса да адым алға таба. Міне шул адамдар нәрседен де береді. Оларны көптен жазып шықтылар. Фендер Сафиуллин мәселен милли мәктәпне исән қалдыру. Бірден бір біздің кішенерге тиішісібіз. Милли бақшаны негенмен инде үшінші онығым татар тілі детсадына үйіштірам деп Қазанда ерем де оны таба алдым. Татар яшесі болған неден баланы ұрыс еттіріп қайтаралар. Чүнки анда тәрбиеші де ұрыс, әнеге. Чүнки метшін Қазанда шешік балаларға шират жоқ деп татар түркімдерін ұрысынықына үйлендіріп бітірді. Һәм башқа түрлі себеплері бар. Менімше ең түп мәселе мына бұл татар тілін, татарны халқын саклау үшін бұл ғаилә һәм ауыл. Менә шуңа күрә бұл стратегияны эшләгәндә шушы ике вопросны, сорауны айрата нечкәлекләр белән, игътибар белән карарга иде. Мин үзем филология фәннәре кандидаты, наверное, мин соңгы татар телендә язылган кандидаттыр инде. Хәзер татар телендә вакыт бездән диссертациялар кабул итми дип беләм мин. Менә шул әйберне миңа калса менә бу стратегик планга кертергә кирәк. Галимнәр бездә бит безгә татар галимнәре кирәк дип. Татар әдәбиятын өйрәнә торган, татар теленең менә бу үзенчәлекләрен сез яңа әйтеп беттегез, яңа сүзләр дә бар килә дидегез. Аның текстологиясе буенча да бит инде өйрәнә торган фән. Бу татар телен без урыс телендә яклый алмыйбыз берничә. Шуңа күрә монда инде вакытка тәкъдим белән чыга торган җөмлә булырга тиештер дип уйлыйм. Бу сәбәп сез әйттегез бит әле июнь аенда булачак дин әһелләре җыелачак дидегез, диме? Менә шул дин әһелләре җыеннан бәлки Риза Фәхретдиннең 160 еллыгы уңаеннан дигән исем белән исем астында үткәргә кирәктер дип уйлыйм. Бу менә сез әйттегез 25 буенча язабыз, әйтәбез бөтен нәрсә. Мин сезгә теге сүз әйтмәдем инде. Менә 25 ел буенча менә шулай чыгып, шушындый дәрәҗәдә очрашулар булдымы? Аңлатулар булдымы? Теге икенче караганда өметләндерүләр булдымы? Или икенче форматта булдымы? Шуңа күрә мин монда ике яклап та, беренчедән премьер-министрның урынбасары буларак та, икенчедән милли шураның рәисенең җитәкче буларак та мин буларны инде декларировать итәм дә, хактан да күп әйберләрне эшләү буенча дәүләттән үз өстемә алам. Очрашу тәмам, буш зал тынлык. Әмма милләттәшләребезнең бирелмәгән сораулары, әйтелмәгән тәкъдимнәре бихисап. Бу урында аларга ярдәмгә без килдек. Менә бүгенге әйберләр бик файдалы әйбер. Әгәр тормышка әз генә булса да, аның бер кисәген генә тормышка ашырып булса да, әйбәт булыр иде. Һәм менә ишем пуша, без моны эшли алырбыз микән? Менә хак сораулар бирделәр. Бүгенге көндә менә шушы татарның икегә бүленүе шул кадәр ишне пошыра, берләшә алмавы. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садырдинова, татарлар бөгелмә. Иң яхшысы дип танылган фильмнарын Каннада, Барселонада, Венецияда, Берлинда күрсәтәләр. Сүз Рафаэль Рәхмәтулла улы Хәялин хакында. Телевидение һәм радио отличнигы, Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре Михаил Ломоносов исемендәге премия лауреаты һәм алтын медалиясе, күп санлы бәйгеләр лауреаты. Шулар арасында аның камера фокусына эләккәне ике аяксыз комбайнчы Прокофий Нектов турындагы картина. Батырны дөньяга таныткан фильм шул исәптән игенченең туган авылында музей ачуга да сәбәпче булган. Үзенчәлекле һөнәр иясе, оста һәм талантлы милләттәшебез хакында Оренбург өлкәсеннән үз хәбәрчеләребез. Но что такое подлинные экспонаты, вы знаете. Это экспонаты, которым пользуются мои папы, мама, дедушки. Музейга килүчеләрне Галина Нектова каршы ала. Ул Прокофий Нектовның кызы. Бөек Ватан сугышыннан ике аяксыз кайткан Прокофий Нектовның тормышын Ишүче Маресевның батырлыгына тиңлиләр. Бу музейда безне җәлеп иткән әйберләрнең берсе Прокофий Нектов турындагы Прокофий и Евдокия исемле документаль фильм. Социнские типы ходил на колен, это инвалид. Онда менә ришен бит менә башкыш менәргә кирәк. Бу аяксыз кеше кул белән менә шулай маймыл кебек кул белән менә шулай менеп күтәреп үземне утыртадыр инде кул белән бөтенесе. Шулай итеп менә эшләп геройсыз турыда. Әлеге фильм 30 ел элек төшерелгән булса да, Оренбург телевидениесенең беренче операторы бу кадрларны бүгенгедәй хәтерли. Европа призына
жиялар фильм Европадан. 78 фильм үтә инде. Шулар арасында Советский Союзна инде, Советлар Союзын безнең фильмны алдылар исеменнән. Фестиваль үткәчтән инде бу фильм номинациясе фильм года исемен алды. Ул даже Западный Берлинда үтте инде. Шул фильм үткән бинада стенасына язып куела ул. Язып куелган. Анда хәзердә Прокофий Нектовның музее ул безнең арада киткәннән соң игенченең туган авылы Казанкада 2 ел элек ачыла. Бу вакыйганы да милләттәшләребез яктырта. Табигатьне ярату Рафаэль Хаялинның улы, шулай ук оператор булып эшләүче Илдарга да бирелгән. Милләттәшләребезнең талантлары күп кырлы. Иҗат өләшергә теләгән барлык кешегә табигать ачык алан булып тора. Кино төшергәндә барысы да әкият кебек. Кешене җәлеп итәргә тиеш дип саный, киң күңелле, нечкә тойгылы, туган ягын, туган халкын ихлас яратучы, милләтпәрвәр шәхес. Әкиятләрне ул күп яза. Аларның берничәсе Казанда да, Оренбургда да дөнья күрә. Рафаэль Рахматулла улының яраткан бәйрәме Яңа ел. Әкиятләр дә шул турыда, тик ел сайын алар төрле. Яңа вакыт газетында баскалый, шулай итеп Мәскәү радиосында иштеләр аны минем берничәне. Кайсы әкият булмасын, иң беренчесе аның дөрестлек. Һәрбер әкиятне язганда дөрестлектәнме бу, ничектән дип уйлап, аннан соң бурып җибәрәсең. Шың нигә хыялый дөньяга. Камера артында 62 ел торган шәхес күренешләрне шигырь юлларына да төшерә. Иссе, җил исә, кылгансызлана. Дола, ташагач ята, койдан, биючидәй ишеп чакта күбәләк, яшар гомере аның бер чак, күбәләккә дөнья түгәрәк. Иң мөһиме, Рафаэль Рахматулла улы бер гаилә кысасында 4 кешедән торган операторлар династиясын дәвам итүчеләрне, Хаялиннар мәктәбен булдырган. Татарлыкка килгәндә, ул киемдә дә алыштыргысыз. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Удмуртияда дини укулар. Мин үземнең анакларымны мәчеткә тартамын. Һәр вакытта да кич белән җыкларга ятканда да гөлендә дуалар белән табыҗыкларга. Бурычлары Сибир ханлыгы мирасын һәм телен саклап калу. Сибир татарларында бит Сибир ханлыгы иң бай булган. Телләр һәм мәдәниятләрнең үзара бәйләнеше. Томск галимнәре Казанда кунакта. Бүген бөтен дөнья татар конгрессында кызыклы очрашу булды. Томск дәүләт университетында онлайн курслар ачканнар. Алар фикеренчә 36 сәгатьтә 6 атнада татар телен өйрәнергә була. Тәрәзәдән сикерә. Бер кемне дә күрмим дип юл буена җигерә. Менә бу онлайн курсның мөһимлеге нидән гыйбарәт дип уйлыйсыз? Безнең милләттәшләребез бик күп төбәкләрдә, бик күп илләрдә яши. Бүген 32 илдә татар оешмалары эшли. Инде төбәкләрне әйтеп бетергән юк. Менә без үткән ел президентның визиты вакытында зур делегация белән Томск каласында булдык. Томскида безнең бик үзенчәлекле, милләтебезнең бик үзенчәлекле өлеше яши дип әйтергә була. Менә бүген биргә Казанга килгән шушы программаны булдырган 5 галимнең чисе Казанда, алар үзләренең шушы проектларын бүген тәкъдим итәләр. Менә шушы кызыклы проектны төбәкләрдә ничек кулланып булу турында сөйләшү бара. Без моны әле презентация белән генә калырга түгел, киләчәктә төрле төбәкләргә аерым проектлар итеп тәкъдим итәргә уйлыйбыз. Эшне нәрсәдән башладык? Безгә Томск мәдәни университетыннан мөгаллимнәр килеп, безгә тәкъдим иттеләр бу курсны башларга. Biz onların təqdimlərinə cavab verdik, özümüzün işimiz bilən. Şundan 36 saatdə tatar dilini öyrənirgə bulamı? 36 saatdə tatar dilini öyrənib bulmaz deyib biləm. Əlbəttə, qızıqsanan kişi, qızıqsanan uyatqan kişi, o özü də onu davam etə alar. Әйтегез әле, әмма нинди аудиторияга каралган сезнең курс? Безнең курс ул студентларга, аспирантлар, гаиләдә татар телен өйрәнергә. Анда модульларын кеше сайлап ала үзенә, ана нәрсә кирәк икән, үзе сайлап алып, үзе мөстәкыйль рәвештә өйрәнә ала. Ләйсән Асыдретдинова, татарлар, Казан.
Удмуртияда 1000-гә якын дин кардәшләребез дини гыйлем ала. Дәресләр республиканың төрле шәһәр районнарында оештырылган. Мөселманнар гарәп графикасына, Коръән укырга, ислам дине нигезләренә өйрәнә. Белем алырга теләүчеләргә уңайлы булсын өчен дәресләрне төрле төркемнәргә бүлеп, атна дәвамында оештыралар. Шәкертләр үзләренә уңайлы вакытны сайлый ала. Укучыларның күбесе, бу 500-дән артык кеше, Ижау мәчетләрендә укый. Нәрсә язып керәк пандемия? Яза алдыгызмы? Кадрия Зарипова дини гыйлем алырга 9-нчы елын йөри. Моңа кадәр Ижау җәмигъ мәчетендә гарәп телен өйрәнгән. Хәзер шәһәрнең үзәк мәчетендә белем ала. Мин үземнең анакларымны да мәчеткә тартамын. Һәр вакытта да кич белән җыкларга ятканда да гөлендә дуалар белән ята буҗыкларга, намаздагы бөтен дуаларны да беләләр. Алар минем кырыйма басып намаз укырга интеллек керешәләр. Аллаһка шөкер. Устазлары Әлфия Халидова һәр шәкертенә аерым карашаның, ялгышларында төзәтә, кат-кат тәфсилләп аңлатырга да иренми. Аның дәресләренә белемнәре инде шактый тирән булган ханымнар йөри. Алар белән атнага бер тапкыр җомга көннәрендә шөгыльләнә устаз. В основном алабыз Коръән укыйбыз, тәҗвид кагыйдәләре белән тәфсирләйбез Коръәннәребезне. Барлыгы шәһәрнең үзәк мәчетендә 15-кә якын төркемдә 200-дән артык дин кардәшләребез белем ала. Яшь укытучы Эльза Валиуллина дәресләренә 100-гә якын хатын-кыз дин нигезләренә өйрәнергә йөри. Тәҗрибәсе дә зур. Эльза ханым 13 елдан артык дини гыйлем бирә. Методикаларга килгәндә, минемчә, бик үзгәрешләр бик каты юк, ләкин замана үзгәргән саен кешегә килеш, подход әзрәк тоже үзгәрә. Әлфия Халидова кебек Эльза ханым да һәр укучысына игътибарлы, һәр кайсына тирән белем бирү өчен тырыша. Дәресләргә йөрүчеләрне яшьләренә һәм дини гыйлемнәренә карап, берничә төркемгә бүлгән. Төрле яшьтә булган кебек, укучыларының дингә килү сәбәпләре дә төрле. Коръән укырга, үз күзем белән укырга өйрәнергә килдем. Шуның миңа штабы аның ният иде. Штаб балаларыма өйрәтелдем. 300-дән артык шәкерт Ижауның җәмигъ мәчетендә дини гыйлемнәр алалар. Ислам нигезләренә 90-нчы елларда ук укыта башлыйлар биредә. Бүгенге көнгә кадәр дәресләрнең тукталганы юк. Шәригатебез кануннары белән бер рәттән гарәп графикасына өйрәтәләр. Иратлар өчен оештырылган төркемнәрнең берсен имам Исмагыйль хәзрәт Шәйхетдинов алып бара. Быел инде әлхәмдүлилләһ шөкер үземнең укыган шәкертләремнән дә элекке еллардагы кемнең гарәп телен өйрәнергә теләкләре зур бар иде. Шуларны нитеп куйдым да, еллар буе җыйдым инде, менә бу ел җыелдылар бер 10 кешелек. 50-дән артык шәкерт шәһәрнең Иман Нуры мәчетендә дә белем ала. Барлыгы Удмуртия буенча дин нигезләренә һәм гарәп графикасына өйрәнүчеләр саны 1000-гә җитә. Соңгы елларда республика буенча әлеге саннарның кимегәне юк. Бу Удмуртия диния нәзарәтенең районнарда һәм шәһәрләрдәге мәхәлләләрнең бердәмешен исбатлый. Удмуртиядан Назир Нығманов, Эльвира Вахитова, татарлар тапшыруы. Тубыл шәһәренең Себер татар мәдәнияте үзәге 30 еллык юбилейын уздырды. Эш дәверендә уларның иң төп бурычлары Себер ханлыгы мирасын һәм телен саклап калу. Башкарган хезмәтләре бехисап булса да, әлеге мәсьәлә бүген дә көн кадагында. Себер татар мәдәнияте үзәге ул иҗади һәм иҗтимагый тормышның дөрләп янган учагы. Татарча концертлар, җирле татар әдипләренең китапларын тәкъдим итү, спектакльләр дисеңме, буларның барысы да шыгрым тулы залларда үткәрелә. Шулай ук көндә төрле түгәрәкләр, секцияләргә йөрү мөмкинлеге дә бар. Киләсе видео язманы карыйк. Тубыл Себер татар мәдәнияте үзәге моннан 30 ел элек шәһәрнең тарихи өлешендә ачыла, чөнки нәкъ менә бу урында электән үк татарлар күпләп яшәгән. Себер татарларының көн күрешен аңлап була. Алар балыкчылар булганнар, охотниклар булганнар, аучылар булганнар. Ә Себер татарларында бит Себер ханлыгы иң бай булган, байлар күп булган. Купецлар, сатучылар күп булган. Себернең элек татар ханлыгы җире булуын Тубылга килгән күп кенә кунаклар милли мәдәниятләр үзәге буенча экскурсиядә генә белә. Музейда Күчем хан Себер татарларының Кытай һәм Урта Азия белән элемтәләре хакында да сөйлиләр. Шулай ук эш кораллары, бизәнү әйберләре, милли кием, борынгы китаплар барлыгы 3000 экспонат урын алган. Аларны шәһәр халкы якын тирәдәге авыллар китергән. Җирле халык
халык Себер татарларының көн күреше хакында сөйли алар. Үз халкының тарихы турында Якуб Зәнкиев та «Иртыш таңнары» дигән китабында яза. Язучы, укытучы фронтовикка музей бүлмәсендә тулы бер бүлек багышланган. Анда рукописи үзе шул иртыш таңларын язган рукописи. Борын анда машинкасы печатать иткәннәр бит машинка белән бүгенге шикелле компьютерлар булмаган. 90-нчы елларда Себер татар мәдәнияте үзәгендә фәнни лабораториядә эшләгән, музей лаборатория хезмәткәрләре Гүзәлия Ташкиева һәм Нәсимә Уразова тырышлыгы белән ачыла. Тубыл Себер татар мәдәнияте үзәгендә бүген 14 эш урыны, 7 түгәрәк һәм төрле юнәлештә эшләүче секцияләр, вокал, хореография, халык театры, шигъри түгәрәкләр, ана телен өйрәнү буенча төркемнәр. Себер татар мәдәнияте үзәгендә иртә Сандугач ансамбленең репетицияләреннән башлана. Биредә балалар ана телендә җырлыйлар. Репертуарларында халык җырлары һәм танылган авторларның композицияләре. Әмир Дәүләт Бакыев шәһәр һәм өлкә конкурсларында катнаша, үзе белән студиягә сеңлесен дә ияртә. Я хожу с 5 лет, мне нравится изучать свой родной язык. Улы һәм кызының уңышлары белән Динар Дәүләт Бакыева бик нык горурлана. Хәзер ул түгел, балалары әниләрен татар телендә сөйләшергә өйрәтергә мөмкиннәр. Бабушка у нас знает язык, разговаривает дома на татарском языке. У меня не так уж получается. Я хотела, чтобы мои дети, они знали и узнавали больше о своем языке. Иртыш моңнары фольклор коллективы Себер татарларының традицион мәдәниятенә нигезләнгән спектакльләр куя. Үзенчәлекле этнографик материал халык театры сәхнәсендә җанлана. Үз башымнан чыгарып, кешеләр белән сөйләшеп, кешеләрдән сурап, ничеклегелектә булган, аны үз күренешем белән, үз күзләрем белән, үз уйларым белән башыма салып язамын кагазга. И аны сәхнәдә күргәсәбез. Артистларның яше 18-дән югары. Радик Фәизов Тубыл татар яшьләре берлеге алдынгысы. Эштән чыгуга репетициягә йөгердем ди. Лет 16 уже в татарском центре, в качестве был здесь в свое время татарский театр, да, это было очень интересно, я принимал участие, то есть у нас было несколько спектаклей, с которыми мы и по городу ездили. Бүген яшьләрнең төп проблемасы телне белмәү ди Радик Фәизов. Үз балаларын ул кичкенәдән үк татар әкиятләре белән тәрбияли. Татар теленә, татар менә шул мәдәниятне менә сокларга кирәк, шуның өчен без монда инде кичкенә балаларга күрсәтәбез менә ничек кирәк. Иртыш моңнары куйган спектакльләргә күбесенчә өлкән буын кешеләре йөри. Татар мәдәнияте белән кызыксынучы яшьләр елдан-ел азая ди үзәк директоры Гөлсинә Ташкиева. Ә менә урта буын вәкилләреннән һәрвакыт уңай кайтавазлар гына килеп тора. Мин үз телемне яратам. Үз тарихымны яратам. Шуның өчен үзем нәрсәне беләм, аны балаларга, нәни балаларга җиткерәсем килә. Яшь талантлы мөгаллимнәр дә татар телен начар белә, чөнки кадрлар билгеле булганча үзәктә тәрбияләнүчеләр арасыннан үсеп чыгалар. Этно-мәдәни компонентка юнәлтелгән педагогларны махсус беркем дә әзерләми. Илнар Кылмамәтов татар мәдәнияте үзәгендә кичкенәдән үк музыкаль белем ала һәм бирегә эшкә кайта. Хореограф Айгөл Моратова да кичкенә чагында биредәге бию түгәрәгенә йөргән. Хәзер менә инде 8 ел татар халык биюләре буенча җитәкче. У детей именно нашей национальности есть интерес, у родителей, которые приводят сюда своих детей, хотят именно научиться татарскому танцу. Себер татар үзәге коллективы шәһәр, өлкә һәм хәтта бөтен Россия конкурслары лауреатлары. Үзәктә даими рәвештә язучы шагыйрьләрнең китап презентацияләре уза, ләкин тиздән аларның укучы да булмаячак дип кайгыра авторлар. Бүген татар мәдәнияте үзәгендә татар телен саклап калу мәсьәләсе иң беренче урында. Себер татар теле һәм әдәбиятына да игътибар бирелә. Если ребенок с детства получает в детском саду, в школе свой родной язык, на своем родном языке получает первые знания, это на всю жизнь остается. 2018 елда Себер татар мәдәнияте үзәге 12-нче санлы мәктәптә татар теле классын ача. Укучылар Тубылның төрле микрорайоннарыннан җыела. Дәресләр 3 төркемгә бүлеп үткәрелә. Мәктәпкәчә балалар, башлангыч һәм урта сыйныфлар өчен. Балалар сөйләшергә белмиләр. Мәсәлән, аларның әти-әниләре бик
күп алар белән булмыйлар эштә. Дәресләрдә балалар татар теленең грамматикасы белән танышалар, язарга өйрәнәләр, сөйләм телен камилләштерәләр, татар классикларының әсәрләрен өйрәнәләр. Бер минутта әниләргә телекле теле була, туган көне белән кутлап, чәчәкләр биреп була. Татар телен белергә, конкурсларда катнашырга, әти белән сөйләшергә. Әти-әниләр өчен дә төркем бар. Дәресләр Тубыл мәдәният үзәгендә һәр атна сайын үткәрелә. Гөлия Садыкова, София Хайруллина, Татарлар, Тубыл. Җир йөзендә таулар югалса да, татар үлмәс, татар югалмас дип яза Фазыл Шәйх. Аның сүзләренә кушылып, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин яшәгез.